Нәүрүз мөбарәкбад! Бүген Алтын балык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр төркиләрнең яз бәйрәмен, көнчыгыш календаре буенча ел башы Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үтте. Балалар бакчасының ишек алдында узучы Нәүрүз бәйрәмендә кем генә юк иде, Шүрәле, язны алып килүче кара каргалар, убырлы карчык, мәче, хәтта Кыш бабай да бар иде. Ул да балаларга Нәүрүзбикәне табарга булышты. Кояш көлеп карый безгә, күзләр чагыла. Елгаларда бозлар ага диңгез ягына. Язны тизрәк җиткерер өчен нәниләргә уйнарга, җырларга, биергә, кашыкка йомырка салып, капчык киеп йөгерергә дә туры килде. Элек-электән үк Нәүрүз бәйрәмнәре мөселман халкын киләчәккә якты өмет белән карарга, тормышны яратырга өйрәткән, аларга яңа көч, дәрмән, дәрт биргән. Нәүрүз бәйрәме атна-ун көн дәвам иткән. Бәйрәм Нәүрүз теләкләре, җыр-биюләр белән уздырылган. Нәүрүз мөбарәк булсын, күңелләргә шатлык кусын, тусын. Март аенда кар өстендә кояш нурлар уйната, яз килә, каршы алыгыз, дигән хәбәр тарата. Яз килә, яз килә, сыерчыклар килә, гөрләшеп, сайрашып, җырчы кошлар килә. Фарсы теленнән Нәүрүз яңа көн дип тәрҗемә ителә. Бу бәйрәмне безгә борынгы бабаларыбыз калдырган. Урта Идел буенда яшәгән татар халкы кышлар үтеп, табигать яңара башлагач, көннең төн белән тигезләшкән бер мәлендә Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үткән. Бүген 21 мартта нәкъ шундый көн. Димәк, яңа көнне, язны, кояшны каршылыйбыз. Нәүрүз мөбарәкбад! Алтын балыкта узган бәйрәмдә дә сабыйлар уйнап арганнан соң тәм-томнар белән сыйланды. Ә урамда казанда чыжлап пешеп ятучы пылау күптән инде борынны кытыклый иде. Төшке ашка олыларга да, нәниләргә дә Нәүрүз пылавы була, димәк. Яз килә, яз килә.